Газизәткәй синең киңәшләрең саклыйм йөрәгемнең түрендә. Синең рухыңа баш ияргә кайтып киләм менә бүгендә. Әткәй җансыз сүрәтеңдә тоям төсле җылы карашың, әйтерсең лә һаман элеккечә дөнья йөген тартып барасың. Әйтерсең лә һаман элеккечә дөнья йөген тартып барасың. Сары көзләр, кабатланмас салкын кышларың. Тик нигәдер әле һаман да мин синең китүеңә ышанмыйм. Әткәй җансыз сүрәтеңдә тоям төсле җылы карашың, әйтерсең лә һаман элеккечә дөнья йөген тартып барасың. Әйтерсең лә һаман элеккечә дөнья йөген тартып барасың. Шатлыклары, борчулары белән сизелмәде гомер агышы. Буш тынлыктан фатихаңны алып синнән кабат китеп барышым. Әткәй җансыз сүрәтеңдә тоям төсле җылы карашың, әйтерсең лә һаман элеккечә дөнья йөген